Тамаша ансамблі қонақларны Бөек Ватан сугышы елларындагы балыкчылар йоласы белән каршы ала. Җырлар, такмаклар, биюләр барысы да тормыштан. Хәтта реквизитны да чын балыкчыдан алганнар. Мәдәният йортында да балык исе. 70 ел элек бу җырлар, биюләр Кашавыл тормышының бер өлеше булган. Хәзер Тамаша ансамбле ярдәмендә сәхнәдә. 1985 елда Казан Мәдәният институтын тәмамлаган Ильяс Бакиев туган авылы Асланга хореография коллективы җитәкчесе булып кайта. Яшьләр белән җыелдык та авылдан авылларга элек агитбригадалар булган күп. Печенчеләргә дә барган, компаньорларга да, авылларга да барып без яшьләр белән беренче безнең программабыз музей фольклора иде. Без ул программа белән районда беренче урын алдык, әле помню, беренче. Ул вакытта коллектив яшьлек дип атала иде. 1997 елда Төрки халыкларының халыкара фестивале аларның репертуарын тулысынча үзгәртә. Киттек 97 елда безнең коллектив Идел шәһәрләре буенча халыкара Төрки халыкларының фестиваленә бардык. Анда без күреп кайттык. Кешеләрдән Карачаевларны, Чувашларны, Хасан татар, Оренбург татарларны, алардан без талчык алып кайттык. Күп нәрсә өйрәнеп кайттык. Шул вакыттан бирле коллективта катнашучылар Себер татар фольклорын җыярга алына. 35 ел эчендә коллектив 12 елы йөзләгән җырны барлый. Безнеке 29 ел элек менә бу залда булды туйыбыз. Халыкныкы уеннарын төйтүреп уйнап биюләрен менә шу залда 10-15 метр халык менә шулай итеп йыелып төйтүреп аларны һичкем өйрәтмәгән. Алар үзләре төйтүреп шартлатып биюләрен күреп иссез булган идем. Шагыйрә һәм җырчы Мөнирә Хөснетдинова ире эшмәкәр Риваль Хөснетдинов белән 35 ел буе коллективка ярдәм итәләр. Костюмнар тегү өчен акча бирәләр, фестивальләргә җибәрәләр. Шул халык, безнең халыкның бай мәдәниятен, милли рухи көтсен шул иеп, нитеп, тиреп, алар яңадан яшь буынга өйрәтеп күрсәтеп, менә тамашачыларыбызга илтеп, матур итеп илтеп салалар. Тамаша аркылы безнең халык, яшьләр, өлкәннәребез, бөтен халык күрә, нинди элек безнең такмаклар, нинди әйбәт мөнәҗәтләр, бәйетләр булган безнеке. Ансамбльнең чәчәк атуы түгәрәк уен Бөтен Россия фестивалендә катнашканнан соң дисәк дөрес булыр. Төмән өлкәсе татарлары конгрессы ел сайын Тамаша ансамблен Бөтен Россия конкурсына юллый. Фольклорный фестиваль бик яхшы проект булды. Аларны шулай итеп күтәреп, Аслананы күтәреп, бүтән регионнарга, Татарстаннарга, Башкирияларга күргәле алар лайык булдылар. Тамаша коллективының барысы да диярлек җирле мәдәният йортларындагы балалар вокаль һәм хореографик ансамбльләр җитәкчеләре. Аслан авылында яшьләр инде күпкә кимегән. Ә менә гореф-гадәтләрне саклау мөһим. Шуның өчен Тамаша яңа буын белән эшли башлаган. Яшьләрне җыеп, яңа программа төзергә уйлыйбыз, Алла бирсә. Тамаша ансамбленең 35 еллыгына җирле хакимиятләр, татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре һәм дуслары килгән иде. Артистларны Бөтендөнья татар конгрессының Төмән өлкәсе буенча вәкиллеге рәисе Ринат Насыйров та котлады. Кайда елмаеп, кайда биеп, кайда фольклор күрсәтеп, төрле шаклар булды. Кайда бер-беребезне, кайда мәҗлес итәбез. Алайда булса, сез бүгенге көнгә үрнәк күп алдагы ансамбльләргә чынлап та таянып, unut biz каян туганнар, каян чыкканнар, үзе татар телебезне, үзебезнең гореф-гадәтләребезне. Тамаша димәк күңелле шаян, иң мөһиме алар онытыла баручы гореф-гадәтләребезне торгызучылар. Ләйсәнә Садретдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе.